Бер генә авыл хуҗалыгы компаниясында техникасыз күз алдына китерү мөмкин түгел. Язгы чәчү чорында тракторларга аеруча күп эш төшә. Җир сөрүме, дым каплатумы, культивация ясаумы, ашлык чәчүме, ашлама кертүме һәм башкалар барысы да алар ярдәмендә башкарыла. Шуңа күрә корыш атлар ремонтына төп игътибарны юнәлтү һәм 1 апрельгә әзерлек сызыгына кую бурычы куелды аграриялар алдына. 16 мартта Дәүләт техник күзәтчелеге инспекциясе начальнигы Валерий Пантелеймонов белән инженер-инспектор Ирек Нуркинов авыл хуҗалыгы секторына караган предприятиеларда тракторларның һәм тагылма прицепларның төзеклеген тикшерүне Илеш кооперативыннан башлады. Биредә техник тикшерүгә 11 трактор һәм аларның прицеплары әзерләнеп куелган иде. Иң беренче документлар, техникаларның дәүләт теркәү билгесе, теркәү турында таныклыгы, тракторчы машинистның тиешле категориялы таныклыгы, шулай ОСАГО полисы булуы тикшерелде. Төп игътибар үзел һәм агрегатларның, конкрет әйткәндә, тормозның, идарә итү системаларының, тышкы яктылык приборларының, пыяла чистарткычларының, тавыш сигналларының, двигательләрнең, тәгәрмәчләрнең төзеклегенә юнәлдерелде. Булардан тыш, һәр транспорт чарасының янгын хәвефсезлеге, беренчел ярдәм күрсәтү чаралары белән сәйфи ителеш каралды. Авария билгеләренең тырышлары да читтә калмады. Бүгенге көндә хуҗалыкның бар тракторларда кадрлар белән комплектланган. Һәр механизатор үзенең техникасын төзекләндерүгә, техник карауга ныклап әзерләнгән. Бәләкәйдән әтисе белән бергә тракторда басу кырларын иңләгән. Арытаба әтисе юлын дәвам итеп, авыл хуҗалыгы юнәлеше буенча белем алып, бүген хуҗалыкта алдынгылар рәтендә булган Рәмил Сәрваровка өр-яңа техника ышанып тапшырылган. Яздан ук чәчүдә катнашам, тырмада. Чәчкеч белән чәчәм. Аннары җәйкене печән прислаем. Аннан соң салам, аннан җир кертәбез инде. Валерий Пантелеймонов хуҗалык игенчеләре алдында техник карауга анализ ясап, биредәге техникаларның төзеклегенә уңай бәя бирде. Хуҗалык рәисе Рәмил Нуриев, баш агроном Айрат Исмәгыйлов техникада, коллективта язгы кыр эшләренә старт алырга әзер икәнлеген белдерде. Язгы чәчүдә бөтенесе 4 чәчү агрегаты катнашачак, 4 культиватор, 6 тырма агрегаты катнашачак инде безнең. Техникалар күздән ремонтлап куелган, хәзер чыгарып, төзеп, килү эшләре башкарасы калды. Төзек техника сыйфатлы эш, ярты уңыш. Бу хакыйкать һәр илешләргә яхшы таныш. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.